Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә иман китергәннәрнең дусты, җитәкчесе, аларны бер вәлиләре, аларның хуҗалары, аларның дуслары. Юхриҗухум минәз-зулумати илән-нур. Бөтен теләге, бөтен тырышы Караңгылык, наданлык пычраклыгыннан, көфер караңгылыгыннан нурга, яктылыкка, мәгърифәткә чыгара, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрвакыт сезне ничек кенә булса да бу дөньяга китерде, сезнең хәлләрегезне бик хәерле хәлләрдән кылды. Ләкад халакнал инсана фи ахсани тәкъвим диде. Ягъни, дип әйтә Аллаһ Субхана Тәгалә, һәм сезне иң күркәм рәвештә яраттым, ди. Иң хәерле рәвештә яраттым сезне мин хөрмәт йөзеннән, хөрмәт буларак, мөшәррәф буларак, ягъни күркәм буларак яраттым, ди. Һәм сезне ничек кенә булса да җәннәткә кертергә атлыгам, ди Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә. Изгелек эшләгез, хәерле гамәлләр кылыгыз. Хәл җәзаул ихсани илләл ихсан, ди. Изгелек эшләсәгез, Аллаһ Тәгаләдән сезгә изгелек белән кайтмасмы? Сезгә Аллаһ Тәгалә изгелеге белән җәзаламасмы, ягъни хәерле әҗер-савапларын бирмәсме, ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ничек кенә булса да изгелек илләлләзина аману ва гамилус салихат ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр, ди. Иман китереп изге гамәл эшләп, үзенең тирә-юнендәгеләргә, җәмгыятькә Аллаһ Аллаһ Субхана ва Тәгалә кушканча сабырлыкны һәм хакыйкатьне киңәш иткәннәр. Изгелеккә чакырганнар, изге гамәл кылганнар, ди. Шулай ук әнә Аллаһ Субхана Тәгалә Аллаһу гинде занни габди би. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә мин колым минем турында ничек уйлый, мин шундый бер Аллаһ Тәгалә ди. Ягъни әгәр дә Аллаһ Субхана Тәгалә хакыйкатьтә әле әйткән Коръән аятларындагы кебек Аллаһ Субхана Тәгалә безне изгелеккә генә чакыра, изгелек кенә тели, ничек кенә булса да безне җәннәткә кертер, ул безне шәфәгать кылдыртыр үзенең хәбибе белән дип әйтәбез икән, уйлап йөрибез икән, Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итә, Аллаһ Тәгалә безне ризыкландырды, бу дөньяга китерде, бу дөньяда яшәтә, бу дөньядан алып та китә, хакыйкатьтә безне җәннәт белән шатландыра дип фикерләп йөрибез икән, Аллаһ Тәгалә безнең бөтен изгелеккә безгә бөтен изгелек Аллаһ Тәгаләдән килә дип уйлап йөрибез икән, Инналлаһа, Аллаһ Тәгалә хакыйкатьтә дә, ягъни белеп торабыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы хәдисне китерә, Аллаһ Тәгалә якулуллаһ ди, Аллаһ Тәгалә әйтә ди, әнә Фи әнә гыйнде занни габди би. Минем кулым ничек минем турында уйласа, мин шундый. Аллаһ Тәгаләне Җаббар, Каһһар дип уйлыйсың икән, ягъни ул сине э, шушылай җәберләүче, сиңа авырлыклар бирүче дип уйлыйсың икән, Аллаһ Субхана Тәгаләдән килгән бер ниндидер шушы ризыгына, булган гыйлемеңә, шушы булган бүгенге көндәге тормышыңа, дөньяви һәм дини тормышыңа Канәгатьсезлек белдереп, нәрсәдер сөйләнеп шулай уйлап йөрисең икән, Аллаһ Тәгалә сине каһәрлеге белән, ягъни Әл-Каһһар дигән исеме белән каһәрләве мөмкин. Әл-Җәббар дигән исеме белән сине Аллаһ Субхана Тәгалә җәберләве, көчләве мөмкин, ниндидер бер шушы сине ниндидер бер авырлыкларга, Зул-Җәләли вәл Икрам дибез, сине бер авырлыкларга китереп төшерергә мөмкин. Ләкин әгәр дә син Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлый башладың исә, вәл Икрам дигән җәмале белән сине югары дәрәҗәләргә күтәрә. Ягъни Зул-Җәләли вәл Икрам. Аллаһ Субхана Тәгалә башта җәләләтен күрсәтә, авырлыкны бирә сиңа, аннан соң икрам кыла. Фә иннә мәгәл гусри юсра дигән аяте кәримә шушының турында аңлата. Алла Тәгаләнең олы бер исемен, Зул-Җәләли вәл Икрам исеменең бер аңлат, аңлата торган аяте дә бар. Башта авырлык килә. Авырлыксыз җиңеллек булмый. Авырлык сиңа авырлык кебек тоела. Ягъни сиңа авырлык кебек тоелган нәрсә ул хакыйкатьтә дә сиңа бер ярдәм Аллаһ Субхана Тәгаләнең. Нинди генә хәлгә төшсәң дә, канәгать бул. Бүген гыйлем алдың исә, Аллаһ Тәгалә сине шушы гыйлемгә китереп, шуның белән нурландырды. Хәзер син шул гыйлемне тергезергә тиешсең. Син аны гамәлгә куерга тиешсең. Күпме гыйлем? Мин аның кадәр тергезерлек дәрәҗәдәге гыйлем ала алмадым бит дип әйтерлек түгел. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, «Инна ахаббал агмали илаллаһи адвамаһа ва лау кал». Күпме гыйлемең бар, шуның белән гамәл кыл. Шуның белән яктырт дөньяңны, шуның белән тормышыңны яктырт. Мин бит бөтен Коръәнне укыр идем, менә Коръәннәр укыйлар, Коръән хафизлар. Аллаһ Тәгалә әйтә, «Факрау ма таяссара минәл Коръән». Үзеңә җиңел, телеңә һәм ятларга җиңел булган, сиңа авырлык китерми торган дәрәҗәдәге белгән, ятлаган Коръәнеңне укы, ди. Ике тапкыр әйтә. Факрау ма таяссара минәл Коръән. Коръәндә булган нәрсәләрне дә, шулай ук җиңеллек белән булган, сиңа җиңел булган, телеңә ятларга яки шушыны тормышка алай гына ятлап кына түгел бит әле, телеңә укып кына түгел, аны син тормышта үткәрергә тиеш. Аллаһ Тәгаләдән килгән һәрбер аятны тормышка син кулланырга, куллана белергә һәм куллана алырга тиеш. Аның өчен, әлбәттә, хәерле бер остаз кирәк. Сине алып бара торган, сине юллап бара торган бер остаз кирәк. Ансыз булмый. Шуның белән, чөнки гыйлем гамәлсез була алмый. Гамәлсез булган гыйлем исраф. Гамәл белән нурлана. Әгәр гамәлең юк икән, изге гамәлең юк икән, изге гамәл дигән сүз алган гыйлемеңә таянып, Аллаһ Тәгалә риза булган бер гамәл эшләү. Әлбәттә, теге кабахәтлекне Аллаһ Тәгаләнең исеме белән эшләмибез, бисмилла белән кабахәтлек эшләмибез. Ниндидер башка нәрсәләрне эшләмибез, Алла сакласын. Хәерле бер гамәл. Бүгенге көндә теге гыйлем алырга, фәлән кадәр җыерга кирәк ди. Тегеннән өйрәнә, моннан өйрәнә, укытучысы бирдән ары Коръән укырга өйрәтте, намазга бастырды. Тагын нәрсә кирәк сиңа? Намаз укырлык дәрәҗәдәге Коръәнеңне өйрәндең, ураза тотырлык дәрәҗәдәге фикхи мәсьәләләрне өйрәндең, зәкят бирерлек дәрәҗәдәге бер белемең бар, хаҗга барырлык дәрәҗәдәге белемең булды. Калганы нәрсә? Әдәп, әхлак. Аллаһ Тәгаләгә иман китерде. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәдү анна Мухаммадан габдуху ва расулухуны ешрак кабатлады. Һәм шуның белән Аллаһ Тәгалә каршында әдәпле бул. Аллаһ Тәгаләдән курык, тәкъва бул. Аллаһ Тәгалә кушканны үтәргә ашык. Тагын нәрсә кирәк? Күпме гыйлем күбрәк алган саен, күбрәк гамәлгә куярга кирәк. Гамәлгә куя алмагач, исраф була. Аллаһ Субхана Тәгалә ла юхиббул мусрифин, Аллаһ Тәгалә исрафларны яратмый. Миңа белем кирәк. Кайбер бүгенге көндә дөньяви эшләрдә дә шулай ук бит инде. Теге миңа фәләнне бирегез, бер эшне эшләргә кушасың да, миңа фәлән булсын, фәлән булсын, бөтен нәрсә менә әзерләп куегыз, мин эшлим. Шуның кебек, миңа гыйлем кирәк, гыйлем булса, мин үтәр идем, дини гамәлләремне үтәр идем. Син шуның кадәр Хода бәндә, син гыйлемне аласың, аласың, картаясың. Вакытың үтә. Бу дөньядан китәр вакыт китә, җитә. Аллаһ Субхана Тәгалә каршына килеп басасың. Нәрсә кылдың? Нәрсә өйрәндең дип әйтми бит Аллаһ Тәгалә. Нәрсә кылдың, я колым ди. Миңа нәрсә китердең? Каршымна килеп бастың, кабергә килеп төштең. Нәрсә кылдың? Нәрсә өйрәндең дигән сүз юк. Гамәлең бара. Шуңа күрә күпме генә өйрәнсәң дә булмый, әгәр дә аны гамәлгә куймасаң. Ләкин әгәр дә гамәлгә куйдың исә, син шушы аны тормышка ашырасың. Кайбер кешеләр теге гыйлем гыйлем алалар да, тегендә монда мәдрәсәләрдә тагын бер ялгыш бер фикерләре бар. Мин аның зәкятен түләргә тиеш ди. Сиңа кем кушты аның зәкятен түләргә? Нинди зәкят? Син гыйлемне ни өчен өйрәндең? Кешеләргә өйрәтер өченме, гамәлгә куяр өченме? Йөзләгән-йөзләгән кеше мәдрәсәләрдән чыга. Моның зәкятен бирергә кирәк дип, бүгенге көндә менә уку вакытлары башлана. Безгә укытырга бер булмас микән, бер группа җыеп булмас микән? Син үзең нәрсә аңладың соң әле? Гамәлгә куйдыңмы соң дип сорагач, сез шулай инде. Ничек мин аны гамәлгә куйыйм? Мин үземнең балаларымны да өйрәтә алмыйм, кая гамәлгә куйыйм ди. Үзеңнең балаңны гамәлгә куеп, үзеңнең шушы алган гыйлемең белән гамәл кылып, балаңа берникадәр бер-ике сүз әйтә алмагач, нишләп йөрисең дип. Тыңламыйлар бит алар мине. Алар тыңламагач, ник кешеләрнең балаларын, кешеләрне ничек, ничек тыңлатасың, ничек аларга җиткерәсең? Гыйлем алу гына юк бит әле, аны гамәлгә куй. Гамәл кыл. Иннәлләзина аману ва гамилус салихати фәләһум әҗрун гайру мамнун. Изге гамәл кылдылар Аллаһ Тәгалә биргән гыйлем белән. Шуның белән әнә фәләһум әҗрун гайру мамнун. Санап бетергесез гамәл, шуны әҗер савап шушы гамәлләре өчен. Аллаһ Субхану Тәгалә һәрберебезгә дә булган гыйлемебез белән гамәл кылырга насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар.